Дистә елдан артык яшәп килгән Юла дәрәҗәсендәге төрки халыклар фестивале быел да матур истәлекләр калдырды. Инде 14нче ел Азнакай районының күрке данлы булган Чатыртауында Татарстаннан гына түгел, башка төбәкләрдән дә килгән иҗат коллективларын, милләт вәкилләрен берләштерүче төрки бәйрәм оештырыла. Билгеле, районыбызда төрле милләт кешеләре дус тату яшиләр. Оештырылган милли ишек алларында исә һәр милләтнең үзенә генә хас кунакчылыгы, аш-су осталыгы, кул эшләнмәләре күрсәтелде. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин Азнакай районы буенча Татнефтьнең социаль программаларны тәэмин итү үзәге җитәкчесе урынбасары Наил Вәлиев, Мисс Европа 2024 титулын яулаган якташыбыз Роза Хадиева бар кунакларны сәламләделәр, изге теләкләрен җиткерделәр. Иҗат коллективлары, солистлар кабатланмас моңлы, дәртле номерларын тамашачыга бүләк иттеләр. Һәрберсенә истәлекле бүләк тапшырылды. Бәйрәм азагында бар кеше халыклар дуслыгы әйлән-бәйләнендә йөрде. Сезне дә шундый бәхетле көннәр көтсен. Меня зовут Хананов Дамат Русланович. Мы приехали из Бакалинского района Республики Башкортостан. Первый раз приехали на этот фестиваль. Нам очень понравилось. Нам подарили такой подарок. Нам очень приятно. Наша семья создалась в Бакалинском районе, в районном дворце культуры. Мы ездим по многим конкурсам Республики Башкортостан, даже Татарстана. Нам очень нравится. Мы играем на башкирском инструменте курай и думра. И какое произведение вы исполнили? Мы исполнили песню «Шаймурат генерал». А обычно какие еще у вас произведения бывают в репертуаре? Башкирские мелодии, как Бурамбай, Сунараутурна, Бикташев, Казанов марш, Солдат марша. Плей салават. С какого года вы вместе выступаете? Азамат тугачта инде. Беренче класста башласа 2015-ләрдә 5 яшьлек булганда. И получается, сколько лет вы выступаете? Примерно лет 7. Ага. Получается, да, я где-то шутера была. А где вы работаете? Мәдәният сараенда, Бакалы районы. Сараенда. Аиташым, нидә? Татарстан була. Детский сад. Балалар бакчасында. Балалар бакчасында. Музыкальный руководитель. Син хәзер ничәнче класста укыйсың? 8-й переход. Ага. Koşlap yüze olmadım. Bigre kısta yokşu bilgen kız vermey töz almadım. Kızım şişken oruçlarım şığırım iken yaşarım. Bizge degen kızı nikahsız yaşarım. Asıl kuştoy kızımız laşın iken ulığız. Rizalık bilgisi yitip şikken sülgü olığız. Taң yıldızını күргәне бар микән? Taң yıldızını күргәне бар микән? Таңның йокыларын йоклаткан әнекәйдән яхшы бар микән? Әнекәйдән яхшы бар микән? Урман эшләрендә эй алан бар, алан эшләрендә балан бит. Алан эшләрендә балан бит. Бирмә әтекәем шит кулларга, яннарыңда үскән балан бит. Яннарыңда
Üskeni balang bit Havalarda ışkan ey asıl kış Avazında jimler var miken Avazında jimler var miken Mineme kebegişi sağış tuğla Jirde tağını kimler var miken Jirde tağını kimler var miken Jirde tağın kimler var miken Bigreklerde akıllı Bigreklerde insaflı bolayında sinopayım Yırtığızga kilen bolup dışı bilen Bük yarattığımızınmı? Minnen sina bulek Bäxitli bul canım Rahmet Matur jingem. Kızlar, tizden kevde kilip jiter Oysulunu kiyindirip bitirin Koşun kara gösteresin özüne Bireklerde sulu bulup yardım kalsın özüne Oplositsa gülmegimnin tabılmadım işlerim dostlarım şişillerde sizden başka nişlerimin Kolumдағы yüzüğümden isimleri sümbüler Birek yakın dostum idim şuma güzel güzüler Бірге туып, бірге өстік, іштік шешме суларын Қойлардағына болсам да сіздің турда ойларымын Қойлардағына болсам да сіздің турда ойларымын Kızlar, sizning bilan birga kech o'tiruvlar yo'qqa uzmadi. Allohga shukr, bir nega borini azirladik. Eydagi sandig'imni ko'rsating. Eydagi seni. Şaşırıp yaşımlarında bulsam olur yaşarıp Dönleri ışık olmuşlar